Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бұрханова. Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йылдызлык Республика фестиваленең зона этабы үтте. Зей, Түбән-Кама, Сарман районнарынан килгән яшь артистлар Зей сәхнәсендә үз сәләтен күрсәтте. 2 көн барган бәйгедән соң иң яхшы чыгышлар сайланып гала концерт узды. Фестивальдән безнең репортаж. Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йылдызлык Республика фестиваленең төбәк этабы гала концерты узды. Быел бәйгенең зона этабы Зейдә үтте. Сарман Түбән-Кама Зейнең 700-гә якын талантлы баласы үз сәләтен бер сәхнәдә күрсәтте. Район башлыгы фестивальне оештыручыларга 24 ел буе аны дәвам итүчеләргә рәхмәтен белдерде. Йылдызлык фестивале үсеп килүче яшь буынга үзен күрсәтергә менә дигән мөмкинлек. Бүген сәхнәдә сәхнә тотучы балаларның осталыгы, сәләте, аларның күз явын, аларның матур костюмнары искиткеч соклану һәм горурлык хисләре уята. Әлбәттә, без аларны бик яратабыз, бик кабул итәбез. Инде менә 24 ел бергә шулай эшлибез. Балаларына түгел, без олылар бик шатланып кабул итеп алабыз бу бәйрәмне. 5 яшьтән алып 21 яшькә кадәр катнашучылар, ялгыз җырчылар һәм ансамбльләр, бию һәм конферанс кебек номинацияләр буенча чыгышларын тәкъдим итте. Берсеннән-берсе талантлы аерым башкаручыларның, җыр һәм бию коллективларының чыгышларын тамашачы алкышларга күмеп карады. 2 сәгатьтән артык барган гала концерт тагын бер тапкыр Зейнең талантларга бай булуын күрсәтте. Иң яхшы чыгыш ясаучылар сәхнәгә чакырылып аерым бүләкләнде. Награждается народная хореографическая студия «Магия», город Заинск. Тантаналы чарада Мирас һәм Азаль ансамбльләре җитәкчесе педагог-вокалист Әлфия Валиуллинага мактаулы остаз билгесе бирелде. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан тапшырылучы бу мактаулы исемгә ул чын мәгънәсендә лаек. Сәхнә осталарының иң-иңнәре апрельдә Казанда узачак фестивальнең финалында чыгыш ясаячак. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Махсус хәрби операциядән кыска вакытлы ялга кайткан хәрбиләрне туган йортларыннан кала һәр җирдә зурлап һәм зарыгып көтәләр. Алар еш кына Зейнең маскировка челтәрләре үрүче апалар янына кунакка киләләр. Хәлләрен белешәләр, игелекле гамәлләр өчен рәхмәтләрен җиткерәләр. Безнең төшерү төркеменә дә дулкынландыргыч мизгелләр шаһиты булырга туры килде. Зейнең маскировка челтәре үрү цехында махсус хәрби операциядән ялга кайткан хәрбидән дә кадерлерәк кунак юктыр. Киямыч позывнойлы ир-егетне дә зурлап каршы алдылар. Үз уллары да якын итеп кочаклыйлар, хәлләрен сорашалар. Некоторые весь свой отпуск каждый день заходят, некоторые 2 раза зайдут. Но каждый свой отпуск, да, ребята заходят к нам. Мы прямо их ждем. Биредә Зей егетләре еш була. Отпускта вакытта һәр вакыт җиңүне якынайтучы изге күңелле апалар янына ашкынып килә алар. Килүче һәр хәрбинең күкрәгенә Зей сезнең белән дигән значок беркетәләр. Бу юлы да традицион билгене хәрбинең үзенә һәм улына бүләк иттеләр. Бу кадрларда хәрбинең гаиләсе янына кайту мизгелләре. Ул беркемгә хәбәр итмичә, якыннарына сюрприз ясарга уйлаган. 2 кызы, улы, кадерле тормыш иптәше шатлыктан елашалар. Я очень рад, что я живой, пришел домой, меня тут ждут, любят. Тепла очень много, не хватает сильно тепла, любви не хватает там. Киямыч былтыр контракт төзеп махсус хәрби операциягә китә. Үз теләге белән китүенә якыннары каршы килми. Бу әле беренче тапкыр ялга кайтуы. Мы переживали, конечно, но приняли и его поддержали. И до сих пор поддерживаем, так как мы его семья. Это его выбор. Он очень хотел отслужить в армии, это его мечта. И как бы хорошее направление для его сына. Сын видит в своем отце гордость. Әлегә хәрби җылы өендә янәшәсендә кадерле гаиләсе, якыннары. Бик тиздән, янәдән бурычын үтәргә ул ватан алдына басачак. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.
8 март көнне иртәнге сәгать 7-дә гадәттәгечә энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда бәйрәм ярминкәсе узачак. Шәхси ярдәмче хуҗалыклар, эшмәкәрләр үз продукцияләрен, эшләнмәләрен тәкъдим итәчәк. Сайлап алу мөмкинлеге дә сыйфатлы авыл хуҗалыгы товарлары да җитәрлек булачак. Барчагызны да бәйрәм ярминкәсендә көтеп калабыз. Ялтызей спорт әзерлеге үзәгендә СССРның спорт мастеры Василий Бекасов истәлегенә чаңгы узышлары буенча республика чемпионаты ярышларының 2нче туры үтте. Зей чаңгычылары да югары күрсәткечләргә ирештеләр. Ялтызей спорт әзерлеге үзәгендә чираттагы дәрәҗәле чаңгы ярышлары бара. 2 марттан 4-нә кадәр СССРның атказанган спорт остасы Василий Бекасов истәлегенә чаңгы буенча Татарстан чемпионатының 2нче туры узды. Анда республика районнарыннан 100дән артык спортчы катнашты. Мондый дәрәҗәле ярышларның безнең җирлектә узуы үзе бер горурлык ди район башлыгы. Гостеприимный Заинск принимает еще раз соревнования в рамках чемпионата Татарстана на приз Бекасова. Я благодарю вас, что вы приехали и будете участвовать в сегодняшних соревнованиях. Ярышларда Зей чаңгычылары югары күрсәткечләргә иреште. Татарстан чемпионатында Зей командасы 3нче урынны яулады. Мастартта ирекле стильдә узышуда Христина Мацокина 1нче урын алды, ә Алина Валиуллина 3нче, София Казинкова 4нче булдылар. Ир-егетләрдән Вадим Бирюков 4нче урынны яулады. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.